сезгә көннәрнең аязын, кояшлысын, һәр атлаган адымыгызда уңышлар юлдаш булсын. Түгәрәк бәхет тапшыруында ихлас сәламлим сезне мин, Зөлфия Шәмсуарова. Әнә шундый көйләр яшәү көче бирә, бәхетле сәгатьләргә тагын да шатлык өсти. Бер үк чыгышында төрле уен коралларын кушып уйнавы белән бик күпләрне үзенә җәлеп итүче музыкант Илмир Ямалов бүген тапшыруыбыз дәвамында безнең белән булыр. Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачыларыбызның якты теләкләр белән тулган эчкерсез хатларын укуны башлыйбыз. Лайыш районы Нарманка авылында яшәүче кадерле әниебез, яраткан дәү әниебез Вәлиева Рәмзия Рөстәм кызына 17 июль көнне 60 яшь тулды. Сабыр, изге күңелле, нигезебезнең кояшы булган әниебез, сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Алдагы гомер юлларыңны шулай ук сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын сиңа, сөекле һәм сөйкемле кешебез. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дә шундый рәхәт. Рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Фирхәт, балаларың, киленең, оныкларың. Хәзер яңгыраячак җыр сезнең хөрмәткә. Гомерләр, усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән,
туган, тик кадерле син безгә. Барлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләрнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләрнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Редакциябезгә тагын бер искиткеч матур хат Сөләйманова Гәүһәр Нәбиулла кызы исеменә килеп төште. Гәүһәр ханым Әлмәт районы Сөләй авылында химия, биология фәннәреннән күп еллар буе яраткан укучыларына белем бирде. Бик моңлы итеп җырлый иде. Хәзерге вакытта Коръәнне бик матур итеп укый. Хөрмәтле укытучыбыз Гәүһәр апа, сезне ихлас күңелдән шушы гомер бәйрәмегез, бәйрәмнәрнең дә бәйрәме булган олы юбилеегыз 90 яшь тулу уңаеннан котлыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Иң изге теләкләребезне сезне гомер юлыгызда дуга булып саклап барсыннар. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләребез һәр яңа көн саен сөендереп, яшәү көче булып торсыннар. Ак бәхетләр белән килсен ак кышлар, саулык, байлык, муллык алып килсен алтын көзләр, язлар бүләк итсен яшәрүне, җимешләргә, чәчәкләргә күмелсеннәр ямьле җәйләр. 90 яшь гомернең бер мизгеле, утлар сулар кичеп, батмый, янмый авыр еллар буйлап атладың. Бирешмәдең җилгә, бураннарга, җәлил Сөләй юлын әзме таптадың. Укытучы дигән гүзәл затларның алгы сафларында атладың. Тапталмадың, вакланмадың, күңелеңдә паклык сакладың. Күрегезче, җәйге бу көн җиргә нинди гүзәл кеше китергән. Йөзләренә илһам нуры өргән, мәрхәмәтле күркәм иттергән. Узак яшә укытучым, бәхетле бул, үткәннәрең матур, ямьле булсын. Саф күңелең, изге җаның белән, таңнарың гел шулай балкып тусын. Барлык укучылары исеменнән Ландыш Исхакова, Рәйхана Ногманова, Суфия Гәрәйшина, Зәйтуна Солтангирова җибәргәннәр әлеге искиткеч матур тәбрикләүне. Мингългалиевның "Сез иң гүзәл кеше икәнсез" җырын сезнең хозурыгызга тапшырабыз. Килгән чакта башка авырлык, җитми калса кешегә сабырлык, сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез. Сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез. Балаларның теле каңгырау, Яшаңгылды ява мең сорау, барсына да җавап биргәнсез, сез иң галим кеше икәнсез. Барсына да җавап биргәнсез, сез иң галим кеше икәнсез. Укып чыгып дөнья тануны, бәхтебезне эзләп табуны, зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Мактагансыз тиеш урында,
Яклағансыз тиеш урында, Безнең өчен сез тир түккәнсез, Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Күңелебезгә ак нур сипкәнсез, Сез иң күркәм кеше икәнсез, Сез иң галим кеше икәнсез, Сез иң сабыр кеше икәнсез. Матур теләкләрне ияләренә җиткерүне дәвам итәбез. Бу хатыбызны Кече Кайбыш авылына юллыйбыз. Хөрмәтле әтиебез Гарифуллин Шәйхулла Ярулла улы Кайбыш районының Кече Кайбыш авылында 1950 елның 11 июлендә күп балалы ишле гаиләдә дөньяга килә. Бийек Ватан сугышы ветераны булган әтиләре яу кырыннан бер аягын өздереп кайта. Шушы аянычлы хәленә карамастан, балаларын тырыш, тәртипле, эш сөючән итеп тәрбияли. Авылыбызның оста гармунчысы буларак та танылган бабай. Безнең әтиебез дә бар эшкә оста, ярдәмчел, гомумән оста куллы кеше. Бал кортлары үрчетүдә дә зур тырышлык куя. Әниебез Зәйтуна белән 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Барыбызга да төпле киңәшләре, акыллы фикерләре белән тормышны төбеннән аңларга өйрәтәләр. Инде үзләренең 7 оныклары бар. Аларга да һәр вакыт ярдәм кулы сузарга торучы үрнәк әби белән бабай. Нәселдән нәселгә күчкән гармунда уйнау осталыгы оныкларда да чагыла. Кадерле әтиебез, сине улуг юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сау сәламәт бул. Әниебез белән озак еллар оныкларыгызның уңышларына куанып яшәргә Аллаһы Тәгалә насыйп итсә иде. Улыгыз Илнар, киленегез Айшат һәм барлык оныкларыгыз. Гадел дә сез, мәрхәмәтле дә сез. Безгә сезнең белән бик рәхәт. Әти-әни, барысы өчен сезгә әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Искиткеч матур теләкләргә без дә кушылабыз. Әлеге җырны бүген сезнең гаиләгезгә багышлыйбыз. Әткәй, исеңдәме синең хромка бүләк иткән инде белеге чакта? Эй, улам, истә. Шуңа хәзер җырлап торабыз инде. Яш нурыдай балкый йөзең, әткәйле булганыма тормышым, җылы кочагыңны тоеп яшимен, рәхмәтлемен меңләп сиңа язмышым. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Кирәк чагымда киңәш бирәсең, өндәшәсең миңа улым диеп. Яшә әле әткәй кайгы белми, тормыш юлларымда нурлар сибер. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк, бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син
дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Тормышның иң гүзәлен сиңа килә барын бирәсен. Һәр чагыңда әткәй терәгеңне, ягымлы йөзеңне күреп яшисен. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле яннарымда син терәк. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Тагын бер күренекле шәхес белән очраштырасыбыз килә сезне. Татар эстрадасының популяр җырчысы, Татарстанның халык артисты, Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, шушы көннәрдә генә олуг юбилеен билгеләп үткән Римма Ибраһимова һәм аның үзе кебек талантлы оныгы Ләйлә. Сезне кайнар сәламлибез. Исәнмесез. Мәйдан телеканалы, шәхсән үзем, барлык тамашачыларыбыз исеменнән сезне чын күңелдән гомер бәйрәмегез белән тәбриклибез. Ой, Чәчкәләрне рәхмәт кабул итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Шулай ныклы адымнар белән җәмгыятебезгә файдалы булып, гаиләгезгә таяныч булып, озын-озак еллар бәхетле гомер кичерергә язсын сезгә. Амин, шулай булсын. Римма Мөбәрәковна, әңгәмәбезне шундый сорау белән башлыйсым килә. Бу зур юбилейгыз нинди мизгелләр белән йөрәгегездә уелып калды? Бердән игътибар. Һәр кеше, студентларым, бергә эшләгән кешеләр, һәр берсе котлап, һәр берсе менә шундый теләкләр теләп, күңелгә үтәрлек сүзләр әйттеләр. Шунысы белән бик истә калды. Гәрчә бөтен туган көннәрдә инде ул үзенчә котлаулы була. Менә быелгысы бигрәк тә инде шушы яшь белән бәйләнгәндер. Быелгысы бик теге күңелгә үтәрлек, бик теге хисле котлаулар белән аерылып торды. Һәр кешегә сәләт Аллаһы Тәгалә тарафыннан салына диләр. Сез бала чактан ук җырчы булырга хыялландыгызмы? Сезнең җырчы булып китүегездә кем йогынты ясады? Менә дөрес әйттегез, беренчедән чыннан да сәләт Аллаһ Тәгаләдән биреләдер. Чөнки чыннан да мин теге яшь вакытта, кичкенә вакытта инде билгеле гел бөтен концертларда катнашып, районнарга да чакыралар иде. Гел шундый күз өстендә булдым мин аны җырлау буенча. Игътибар булды, әмма ләкин теге мин артист булырга тиеш, артист булам әле мин дигән уй бик кермәде. Бу уй керде шул вакытта Мәскәүдән зур группа килеп филармонияга, менә сәләтле яшьләрне сойлап алып, Мәскәүгә укырга җибәрергә теләделәр. Бик күп кеше килде, анда 300, 500 да булды бугай. Шулар арасыннан менә 14 кешене сойлап алып Мәскәүгә җибәрделәр. Шунда бик күп белем алып, чыннан да вокал буенча да бездә битәл мәктәптә, күбебез мәктәптә генә укып бетергән, мәктәпне генә тәмамлаган. Шуңа күрә теге училищеларда укымаган кешеләр һәм безне менә 2 елда чын мәгънәсендә артистлар итеп кайтардылар. Менә шулай башланган сезнең беренче адымнарыгыз. Әйе. Афәрин. Ләйлә, сине Instagram челтәре аша, Шаян ТВ телеканалы аша бу нәни кызчыкны бик күптән беләбез инде.
Ләйлә, син дәвәнеңә берәр җыр башкардыңмы соң, кытлап? Безгә дә җырлап күрсәтәсеңме соң? Әйем. Әйдә әле. Синнән башка үлеп китәрмен дә, дөреләп януымнан туктармын. Сиңа дигән иң кадерле сүзле әйтми калырмын дип куркам мин. Гаҗәеп, рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Син дә дәвәнең, әтиәнең кебек танылган артистка булырга хыялланасыңмы соң? Әйем. Хыялланам. Башта мин мәктәпкә кермен инде дип уйлыйм. Чөнки башта мәктәптән өйрәнеп чыгып, аннары гына бөтен нәрсәдә белеп концертка барасым килә. Дәвәнең кебек шундый максатчан булсаң, барлык хыялларың тормышка ашар. Мин уйлыйм, миңа үзем җырларын бирәр дип зур үскәч. Дәвәнең. Әйе, һәм син аларны башкарырсың. Амин, шулай була күрсен. Чыннан да теге Ләйлә менә әле җырлаган җыр да ул минем репертуардан. Ничек шуны сөйләп алып җырларга уйлагандыр ул. Үзенә күрә инде теге. Мин дә аның җырларын күптән җырлыйм. Бөтен җырларын да беләм. Белә. Дәвәнисен кытлап, юбилей белән кытлап, безгә шушы җырны башкарды Ләйлә. Әйе. Рима Мөбәрәковна, сезне тормышта бик шундый тәвәккәл кеше буларак күзаллыйбыз. Алдыгызда каршылыклар чыккан очракта көч дәрманны ничек саклап кала беләсез? Серләрне ачыгыз әле. Тәвәккәллектә бардыр, нәрсәдер бардыр инде. Яши өйрәнәсең бит. Барсында ничектер тәвәккәллеге дә, теге хыяллану да килә, тегесендә эшләп карыйсы килә, монсында тормыш, аннан соң бит әле тормыш алып барырга кирәк. Авырлыклар булган очракта да ул авырлыкларны җиңмичә тормышны алып бару бик читен. Шуңа күрә төрлесен күрергә туры килде һәм төрлесен дә җиңеп чыгарга тырыштык. Менә шул гына. Күпме генә талант Аллаһ Тәгалә бирсә дә, ул талантка гына ышанып булмый. Аның эше бик күп, сәхнә кешесенең дә. Шуңа күрә мин сәхнәдә эшләгән кешеләргә дә бик уңышлар телим, барсына да Нинди алга барырга. Рәхмәт Алга барырга, үз өстенә эшләргә кирәк. Шуннан да репертуарың да үзеңнеке булырга тиеш. Менә тырышасың, һәр кеше үзенчә тырыша. Түгәрәк бәхет тапшыруын яратып караучы тамашачыларыбызны сөендереп, кунакка килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакыруыгызга. Шуннан да бик күңелле булды бүген менә очрашу. Рәхәтләнеп утырабыз, хузурланып, табигать кочагында. Әдим. Бисеңа. Ой, рәхмәт балакай. Рәхмәт ем. Бәхет бит ул шулай мизгелләрдән тора. Әйе, барлык менә мине искә алып котлаучыларга чын күңелдән тагын бер тапкыр рәхмәт әйтәсем килә. Шуннан да әле өметләник, тормыш дәвам итәр, алга барабыз. Амин. Алга барабыз. Шуңа күрә барсы әйбәт булыр. Ул авырларында җиңеп, рәхәтләнеп, менә яңадан үзебезнең юлыбызга, яшәешебезгә кайтып, рәхәтләнеп яшәргә язсын әле. Амин. Шушы изге теләкләр белән тапшыруыбызны дәвам итәбез. Редакция безгә Кайбыш якларыннан якты теләкләр килеп иреште. Кайбыш районы Шути авылында гомер итүче сөекле әниебез Шитаева Румия Линар кызына 15 июль көнне 61 яшь тулды. Барлык гаиләбез белән аны шушы матур бәйрәме белән тәбрик итәбез. Әниебез гомер буе абруйлы, эш сөючән булды. 30 ел фирмада сыер саучы булып эшләп, алдынгылар сафында булды. Әтиебез белән тату гаилә булып, 6 бала, 11 онык тәрбияләргә дә булышты. Әлегә кадәр дә барыбызга да ярдәм итеп тора. Тик язмыш аяныч шул. Озак кына авырудан соң әтиебез гүр иясе булды. Бу вакытта әниебезгә бары тик 55 яшь кенә иде. Аңа бик авыр булгандыр. Тик ул төшенкелеккә бирелмичә, җәмәгать эшләрендә катнаша башлады. Районыбызда оешкан фольклор ансамбльгә йөри. Чыгышлар өчен милли киемнәрне үзе тегә. Матур итеп чигә, төрле бәйләү эшләре белән шөгыльләнә, хәтта мастер-класслар ясый. Тәмле тортлар пешерү буенча да зур осталыкка ия.
Сөйекле әниебез, біз сине улуг бәйрәмең белән котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, озын гомер телибез. Біз сине барыбызда бик яратабыз. Кызың Айшат, киявең Илнар, оныкларың Илнара, Адилә, Ризван, Алинә һәм Рәмзил диелгән әлеге хатта. Біз дә котлауларга кушылабыз. Мәйдан телеканалы изге теләкләрен юллап, әлеге җырны бүген сезгә багышлый. Яулыкларын чибәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормышын, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Якты хатирәләр белән тулы чираттагы хатыбызны иясенә җиткерик. 1962 ел июль айы
Иссе көннәрнең берсендә Тимур Шеннар гаиләсендә 4нче бала булып кыңгырт күзле, сары чәчле кызчык туа. Аңа Гөлфирә дип исем кушалар. Исеме җисеменә бик тә туры килә. Сөйкемле кызчык бар эштә дә өлгер, тырыш булып үсә. Соңрак Гөлфирә Норлат урта мәктәбен бетереп, Тәтеш авыл хуҗалыгы техникумына укырга керә. Укуын уңышлы тәмамлап, 1983 елда махсус юллама буенча Яшел Үзәннең Бишнә авылына агроном булып эшкә килә. Әлбәттә, кыю, туры сүзле, гүзәл кызны күп кенә егетләр ошата. Ләкин Гөлфирә озын буйлы, кара чәчле, кыңгырт күзле әнәсне сайлый. Озак та үтми, Гөлфирә Гыйләҗиевлар гаиләсенә килен булып төшә. Әллә иртә ятим калганга, әллә Филсинә ханым белән Әдһәм әфәнде үз кызлары кебек яраткангамы, Гөлфирә кайната-кайнанасын ата-анасы кебек ярата. Бишнә авылына килен булып төшсә дә, Гөлфирә ханымны һәркем хөрмәт итә. Бер минутка кергән җирдән дә нинди генә эше булмасын, табын әзерләп, кайнар чәен эчертеп чыгара диләр. Улы мәхәббәттән Айгөл исемле гүзәл кызлары туа. 3 елдан соң Айсылу, тагын 3 елдан Баһадир уллары Алмаз дөньяга аваз сала. Гөлфирә ханым белән Әнәс әфәнде балаларын кечкенәдән Гыйләҗиевлар гаиләсенә кызыллык китермәгез, туган булып яшәгез, кешене хөрмәт итегез, ялгыш юлда йөрмәгез, тәүфиклы булыгыз дип үстерәләр. Гөлфирә ханым 24 ел агроном, 5 ел почтада хезмәт итә. Бүгенге көндә лайыклы ялда булса да, авыл җире булгач эш җитәрлек. Каралты кураларны яңартырга бакча эше, мал туар, кыш-кыр тасрау, җиләк җыю, печән чабу. Эш белән матурлыкны да онытырга ярамый. Гөлфирә ханым кечкенәдән чәчәкләр ярата. Шуңа тәрәс төпләрендә, бакчаларда нинди генә аллы-гөле чәчәкләр үсми. Бүгенге көнгә кадәр Әнәс әфәнде белән Бишнә авылында төп йортта тату балалары хөрмәтендә яшәп яталар. Шушы гүзәл сыйфатларның барысында саклап кына, сый-нигъмәтле, мул тормышта яшә әйдә балкып кына. Гыйләҗиевлар гаиләсеннән тормыш иптәше Әнәс, кызлары Айгөл, Айсылу, улы Алмаз, туганнары Айрат, Венера, Тахир, Динә, Захир диелгән әлеге бик матур хатта. Мәйдан телеканалы да чын күңелдән туган көнегез белән тәбрикли. Әлеге җырны бүген сезнең гаиләгезгә багышлыйбыз. Sabır idik, eligine belki. Ni arada yağızdan ışkan bize niyetik. Işırdık da unutugel, bugün de bala diysiz. Yaşagancha biz dip qanat, yaşagancha biz dip qanat, qağa turgansız bitsiz. Etiyeni tileklerim, ko'kraklarimda toshab, sizga bo'lgan hislerimni, balalik rahmatlarimni eshittirem shu shijirning kuyi so'zlari osha. Baxt, shodlik, salomatliklar tilim sizga jurlab. G'umrimning bo'ylarina etiyimni, aniyimni yashasam edi zo'rlab. Yoshligimiz o'tdi deyib uftanib o'tirmag'iz. Sizning yoshlik kuzgisi biz, bizgagina qarag'iz. Sabrlik ul anisinan, botirlik atisinan. Turmushdagi tuzimsizliklarigina o'zi bizdan, marhamatliklar sizdan. Etiyeni tilaklarim, ko'kraklarimda toshab, sizga bo'lgan hislerimni, balalik rahmatlarimni eshittirem shu shijirning kuyi so'zlari osha. Baxt, shodlik, salomatliklar tilim sizga jurlab.
Хәлләрнең төрле чагы бар, сездән көчләр алабыз. Вакытлары җитми диек, киянләнгәнегездә. Сезнең кадәр булмасак та, сезнең кадәр булмасак та, сез дип янарбыз без дә. Сезгә булган хисләремне, балалык рәхмәтләремне ишеттерәм шушы җырның көе сүзләре аша. Бәхет, шатлык, сәламәтлекләр телим сезгә җырлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Гомеремнең буйларына әтиемне, әниемне яшәсәм иде зурлап. Яшәсәм иде зурлап. Шушы атнада туган көннәре булган Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачыларыбызны, якыннарыбызны, дусларыбызны чын күңелдән туган көннәре белән тәбриклибез. Саф теләкләребезне бүген сезгә юллыйбыз. Мәйдан телеканалы коллективы барыбыз өчен дә якын булган, игътибарга лаек кешебез, Татарстан Республикасының Мәдәният министры Әюпова Ирада Хафизҗан кызын чын күңелдән туган көне белән тәбрикли. Хөрмәтле Ирада Хафизҗановна, сез мәдәниятебез үсешенә уңай йогынты ясауда бар көчегезне, бай тәҗрибәгезне кулланып, халкыбызга тугры хезмәт күрсәтүче шәхес. Без сезгә бик рәхмәтлебез. Гомер-гомергә дуслар, туганнар үзара хат язышкан. Сез дә бу гамәлгә кушылыгыз. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына хатларыгызны юллагыз. Ә инде сорауларыгыз булса 212-27-27 телефон номерына шалтыратыгыз. Чын йөрәктән чыккан теләкләр эфирда яңгырасын. Ак бәхетләр телим сезгә. Түгәрәк бәхет тапшыруының барлык иҗат төркеме һәм мин, Зөлфия Шәмсуарова, киләсе атнага кадәр сезнең белән сау буллашам.